Киләһе сыгыш яһасы һәргә билдәле, таныш, Башкорт Асык-Күңел Лигаһының 2нче мизгеленең чемпионы Каршалыгы Марсель Мөхәммәдьянов. Ертеңсә уянып китһәм, тамагым һавык дигән. Әгәр дә сыйылып һәм гафу итегез. Сәлам дуслар, минем исемем Марсель. Дусларым өчен мин Марсик, кызлар өчен Пупсик. Ятып калгансы, атып калды, минем күрше Мәхмүт Улатаев йоклар алдынан борсак утка хашай. Мәхмүт Улатаев калып кеше ул, алкаш. Ни мәхәббәтләндер Айнур Аскаровка охшаган. Айнур Аскаров кино төшерә был, булай төшерә. Айнур Аскаров әсә, был әсә. Тагыла нигә охшаган? Хәбир Сөләймәновка. Хәбир Сөләймәнов хуга был хуктыра. Кадак кеше. Сыгышымда да шул Улатайның күзләре менән башларга булдым. Катын-кыз эт һымак. Көсүкле һаусалана. Достар, аңлагансыңыздыр инде мин бүгенге сыгышымды гүзәл, матур, усал заттарга багышлайм, катын-кызлар турында әдрәк сөйләшеп китәйек. Кызларга килгәндә инде мин кызларны постельный белье менән сагыштырыр идем. Мәсәлән, кайсы бер кызлар юрган. Шунда йомшак кына, йылы гына өйнең түрендә яталар ул. Кайсы бер кызлар улар ястык, менде. Улар шулар өйнең түрендә матур гына, уларга башта алырга була, ул кызларга таянырга була. Кайсы бер кызлар плед. Плед кызлар. Плед кызлар менә уңайлы. Улар менә тик генә ишарәһендә калырга була. Улар менән машинага якларга була. Гадәттә улар леопардовый төстә. Иң мөһиме пледка простыня кидермәһенгә була. Тагыла бер кызлар, улар матрас кызлар. Матрас кызлар, улар шулай плед кызлар. Тик улар киемендә. Шул Мәхмүт Улатаев әйтмештәй, шапылда яткансы шапылда.